Şimdi vaqtımızda tamamlanıp kele, şulay da bir soru berip өлгерәм әле. Мин менә шушы яшькә җитеп, миндә булса үкенеч бармы күңелеңдә? Эх, дигәндәй бер. Бар. Бөлешә аласыңмы? Бөлешә аласыңмы? Минем менә үкенеч 18 яшькә хәтлек әтисез үземнең әтиемне күрердән мәхрүм булып яшәдем һәм шушы ата назын, ата яратуын белә башлагач кына, без бер-беребезнең кадерен белә башлагач кына, ул шушы якты дөнья белән хушлашты. Бик әз булды ул миңа. Ул миңа әти җитмәде. Менә бу үкенечле. Чөнки минем бит вакытым булган 18 ел. Булганмы? Булган бит. Менә ничек әйтәләр? Кешегә бирелгән вакытны урларга ярамый. Әйе. Минем ул урланылган вакыт. Һәм ул минем күңелемдә бик зур яра булып уелып калган. Һәм ул җый бүген менә Сыкырап торамы? Менә соң булмасын иде, Зәмирә. Шуны әйтәсе килә. Бигрәк тә һәр хатын-кызларга инде менә бу сорау. Балаларны әтиләре белән аралашудан чикләмәсеннәр. Әйе. Балалар гаепле түгел. Чөнки менә еллар узгачтын, алар аңлый. Балалар чакта балалар аңламыйлар, еллар узгач аңлыйлар. Һәм үпкә белдерә башларга мөмкин. Шулай. Юк, мин әниемә үпкәләмим, Зәмир. Үпкәләмим. Чөнки ул язмышны шулай дөрес булыр дип, шулай төзеп маташкан инде. Үзенчә, әйе. Үзенчә. Менә әти назын миңа икенче әтием бирде. Әмма дә ләкин ул да бит якты дөньядан китте.